Барлык аләмнәрне, бөтен дөньяны юктан бар кылып тәрбияләп торучы, безгә тән ризыклары һәм рух ризыклары белән безне тәрбияләп, нигъмәтләндереп торучы Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз һәр вакытта булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез һәр вакытта ирешеп торса иде. Аллаһ субханаһу ва тааля безне шушы җомга көнендә хөрмәтләп Үзенең Коръәндәге аяте, үзенең сүзе белән чакырды җомгага. Атнасына бер тапкыр җомгага чакыра Аллаһ Тәгалә безне. Дөньядан шушы мизгел, шушы вакыт эчендә булса да аерылып, дөнья мәшәкатьләрен, Дөньяның байлыгын, дөньяның кызыктыргыч, мавыктыргыч шушы ләззәтләреннән, алдауларыннан араланып, безне монда чакыра үзенең йортына. Иманнарыбызны яңартырга. Җәмәгать, иманнарыбызны яңартырга. Шуңа күрә җәмәгать монда җомгага килгәч, килдек икән, үзебезнең шушы фетнәгә алып бара торган җомганың әҗерләреннән безне мәхрүм итә торган әйбердән, телефоннардан. Аларны ерак куеп торсак иде бөтенләй җәмәгать. Чөнки кайвакытта җомга вәгазе барган вакытта кемдер телефонда утыра җәмәгать, телефонда. Кемгәдер җавап бирә ул, аның эше шундый каты инде. Кемгәдер җавап бирергә кирәк анарга, смс белән. Анарга җавап биргә, ул тагын, аннары тагын җавап көтә анардан. Нәрсә дип җавап бирер икән дип. Монда җәмәгать Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Имам Әхмәд китергән хәдистә, әгәр берәү ди җомга вакытында ди, вәгазь тыңлау белән түгел, башка нәрсә белән шөгыльләнсә яки сөйләшсә ди, сөйләшсә, сүгенсә түгел, орышышса түгел, берәр гадәти сүз сөйләшсә, ул кеше ди, пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, китап төягән ишәк шикелле ди. Өстенә нинди генә кыйбатлы, нинди генә эчтәлекле китаплар төямәсен, ул ишәк инде ул барыбер. Җәмәгать шуны белергә кирәк. Әле төп темага күчкәнчегә кадәр яңадан искә төшерәсем килә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, җомга көнне махсус, махсус фәрештәләр бар. Кемнең иң беренче килгәнен язып торучы фәрештәләр бар. Кем иң беренче килә? Үзегез беләсез, җәмәгать, нинди зур әҗер бирелә беренче килгән кешегә. Дөя корбан иткән әҗере. Икенче килгән кешегә сыер корбан иткән, аннары соң сарык корбан иткән, аннары соң тавык корбан иткән кебек, аннары хәтта йомырканы садака иттереп биргән кебек. Җәмәгать, бу бөтен кешеләргә кагыла, имамга кагылмый. Имам иң ахырдан килә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәләм иң ахырдан чыгып утыра мөнбәргә. Бу башкаларга кагыла. Менә шушы фәрештәләр ишек янында торучы фәрештәләр. Аннары кергәч, мәчеткә кергәннән соң имам чыгып минбәргә утыргач, җәмәгать, минбәргә утыргач, менә минбәргә утырган вакытта карыйсың, кеше шөгыльләнә башка әйберләр белән. Нәрсәдер капшый, нәрсәдер эзли, нәрсәдер сөйләшә, җәмәгать, күрешә, хәлләрне сорый. Фәрештәләр яза торган битләрен Сәхифәләрен өтереп куялар ди. Өтереп куялар. Минбәргә чыгып утыргач, имам ястәмиуна зикра. Зикерне, ягъни вәгазьне тыңлый башлыйлар ди. Шуңа күрә җәмәгать шушындый зур дәрәҗәдә булган вакытта имам Әбу Ханифа мәзхәбендә хәтта имам вәгазь сөйләгән вакытта кереп намаз укырга да ярамый ике рәкәгать. Чөнки вәгазь көчлерәк ди. Шуңа күрә җәмәгать җомганың әдәпләренә, җомганың шушы тәртипләренә җәмәгать колак салырга кирәк. Игътибарлы булырга кирәк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә яңадан хадистә, икенче хадистә, "Иза канал имаму яхтуб" Әгәр имам ди вәгазь сөйләсә ди, хотбә, менә хәзер вәгазь сөйли икән, шушы вакытта янәшәңдә утыра торган кешегә дәшмә дип әйтүең аркасында ди, дәшмә. Бер караганда син бит инде аны тәртипкә чакырасың, сөйләшеп утырма дип әйтәсең кебек. Ләкин сиңа гаеп шуның өчен. Дәшмә, ансит дип әйтәсең. Дәшмә, сөйләшмә, сөйләшеп утырма дип әйтәсең. Синең җомгаңның әҗере юк дип пәйгамбәребез әйтә. Җомганың әҗре юк. Фақат ләгауте буш сүз белән буш ка калдырдың ди. Синең эшең буш. Буш сүз сөйләдең. Шуңа күрә җәмәгать җомга вәгазе барган вакытта бик нык игътибарлы булырга кирәк. Һәм инде җәмәгать алгарак узарга кайвакытта килеп кергәч, артта йомшак берәр арканы сөяп утыра торган урыннарны сайлаган кешеләрне алгарак чакырасың. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм иң хәерле сафлар алгы сафлар дигән, алгарак утыру. Ә иң начарлары арттагы. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәлләм, иң начарлары арттагы, ягъни качып утыру, тизрәк җомга бетү белән, фарызны уку белән тизрәк чыгып китү максаты белән утыралар кайбер кешеләр. Ишек төбенәрәк. Һәм җәмәгать шулай ук монысын да әйтергә кирәк, имамга якынрак утыру пәйгамбәребезнең сөннәте һәм вәгазьне тыңлаган вакытта имамга карау. Имамга карау, башыңны аска иеп яки җебеп китеп йоклап утыру түгел, җәмәгать. Аллаһ субханаху ва тааля нәрсә дип әйтә? Я әйюһәлләзина аману иза нудия лис-салати мин яумил җумъати фас'ау ила зикриллаһ. Әгәр дә җомга намазына азан әйтелде икән, җомга көнендә бөтен эшегезне ташлагыз ди. Һәм килегез җомгага ди. Фәсау ашыгып, абына сөртенә түгел, тизрәк дигән сүз. Ашыгыгыз, нәрсә эшләргә? Илә зикриллаһи ва зарул бай' Дөнья эшләрегезне калдырыгыз да ди, Аллаһыны зикер итәргә, вәгазь тыңларга, намаз укырга ашыгыгыз ди Аллаһ субханаһу ва тааля. Шуңа күрә җәмәгать җомгадан соң да тизрәк чыгып китәргә түгел. Кайбер кеше атнага бер генә килә җомгага, ләкин фарызны укыгач инде борылып карыйсың да ул юк. Ягъни кал, шунда сөннәтне укы. Укы сөннәтне, тәсбих тә әйт, дога кыл. Ягъни син бит инде икенче атнада гына киләсең. Ашыгып китмә. Без һаман дөнья дөнья безне җәмәгать һаман безне алдый. Менә җәмәгать пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Бер вакытны бу хадисне Хузейфа ибн Ямен тапшыра, Сахих Муслимдә килә шушы хадис. Бик нык игътибарга алырга кирәк бу хадисне. Бигрәк тә хәзергесе вакытта яшәгән кешеләргә, безгә, бүгенге хәзерге гасырда, 21 гасырда фетнәләрнең очы кырые булмаган вакытларда Бик зур фетнәләр арасында яшибез хәзергесе вакытта. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, Хузәйфә ибнул Йәмән тапшыра шушы хадисне бу пәйгамбәребезнең җәмәгать беләсез кем икәнлеген сәркәтибе, секретарь. Хузәйфә ибнул Йәмән сорый торган булган. Мин ди башкалар ди сораган вакытта ди пәйгамбәребездән сорыйлар иде ди берәр нинди эшне эшләсәң нинди савабы бар, нинди әҗерле эш бар, нинди саваплы эш бар, шулар турында сорыйлар ди. Мин гел ди фетнәләр турында сорый идем ди, нинди сынаулар көтә безне. Мәхафәтә ән юдрикени. Нәрсә өчен сорыйм ди? Кызык булсын өчен түгел. Кара нәрсәләр була икән дип әйтеп теге. Шушы кеше мәгълүмат өчен сорый кайвакытта информация, кызык анарга. Мәгълүмат җыя. Ләкин ул сораган нәрсә мәхафәтә ән юдрикени. Миңа ул фитнәләр килмәсен өчен сорый идем ди, ягъни сакланыр өчен ди. Пәйгамбәребез әйткән саллаллаһу алейхи ва саллям. Турадул фитану алал кулуб дип әйтте. Калебләргә калебләргә фитнәләр берсе артыннан берсе Чыбыктан үрелгән аска салып ята торган ничек дип атала ул, чыпта дип атала инде, ягъни элгәре шушындый чыбыктан үреп ясалган әйбер булган, шушанырга ятканнар. Камыштан, ботактан, менә кәрзин үргән шикелле. Менә шушы үреп ясалган чыптага куелган чыбыклар шикелле. Чыбыклар ди, берсе артыннан берсе куелып үрелгән шикелле, сезнең калебләрегезгә ди, берсе артыннан берсе кызыктыргыч, кызыктыргыч диннән яздыра торган фетнәләр килер ди. Берсе артыннан берсе ди. Кәл хасири, кәл хасир, ягъни аска җәя торган чыпта, шуңа җәеп ятканнар. Әле безнең әби бабайларыбыз үргән аны чыбыклардан. Шушы җәмәгать чыпта шикелле Шушы чыбыклардан үрелгән шикелле сезнең калебләрегезгә ди ул ди җыелыр ди җәмәгать. Шушындый диннән авыштыра торган, диннән ерагайта торган, адаштырып җибәрә торган кызыктыргыч шушындый фетнәләр булыр ди пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям. Җәмәгать, игътибар ит кеше хадискә. Фәәйю кальбин ушрибәһә нукитәт фиһи нуктәтун сәүдә. Әгәр дә ди, шушы фетнәне ди, кеше кабул итсә, кызыгып, кызыгып кабул итсә шушы фетнәне, аның ди калебенә йөрәк Кап-кара нокта ясалыр ди. Бер фетнә булды, бер кара нокта. Икенче фетнә килде, тагын кара нокта. Җыештырып барасың, губка шикелле сеңдерә. Вә әйю кальбин әнкәраһа нукитә фиһи нуктәтун бәйда. Әгәр дә бер кеше ди, үзенең иманының куәтле булу сәбәпле, шушы фетнәне кире какса, бу харам дип әйтеп. Бу кешенең калебенә ап-ак нокта куелыр ди. Ап-ак нокта ди. Алга таба әйтә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Хәтта ясирал кальбу әбьяда мислә сафа. Шып шома бернинди пычрак ябышмый торган шома таш шикелле булыр ди аның йөрәге ди, мөселманның йөрәге. Бернинди фетнә аны ала алмас. Бернинди фетнә кызыктыргыч харамнар, фетнәләр аны ала алмас ди. Ягъни броня шикелле булыр аның калебе. Ягъни йөрәге таш шикелле катыр дигән сүз түгел. Ягъни шома мраморный таш белән мисал китерә пәйгамбәребез. Нинди генә харам әйбер анарга тәкъдим итмәсеннәр, ул аны кире кага икән җәмәгать. Мөселманның йөрәге. Шушы ак нокталар күбәю сәбәпле, анарга тәкъдим итәләр харамны. Тәмәкене кире кага, исерткечне кире кага, зинаны кире кага. Җәмәгать әйтергә кирәк, хәзергесе вакыттагы иң зур фитнә хатын-кызның фитнәсе. Иң зур Пәйгамбәребез әйткән хадис ул, минеке түгел. Мә таракту мин бәгъди фитнәтән һия адарру аля риҗали минән ниса. Ирләр өчен ди, махсус әйтә. Мин үземнән соң ди, бернинди куркынычрак, зарарлырак фитнә миннән соң ди, калмады ди ирләр өчен ди. Ул ди хатын-кызлар фитнәсе ди. Җәмәгать, бүгенгесе көндә гел ялангачлык, гел шәрәлек җәмәгать. Нинди зур фитнә ул ирләр өчен. Аны җәмәгать ирләр генә белә. Әгәр дә ул чирле булмаса, яки сукыр булмаса, Ул фетнәгә каршы тору бик авыр. Хатын-кызның фетнәсе. Менә җәмәгать шуларны хәзер кабул иттең, тагын кабул иттең, тагын кабул иттең, синең йөрәгең ди чем кара бер көмер чиләгенә чиләге шикелле дип әйтик инде. Шушынарга әйләнә ди. Моны кабул иттең, тегене кабул иттең. Бик кат, бик яхшы машина аласы килә. Акчасы җитми, кредитка. Ә кредит харам, җәмәгать. Ул зинага караганда да катырак харам. Ләкин ул уйлый, аның нәрсәсе бар? Таламыйм, кеше үтермим, регулярно түләп барам, нәрсә? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям ике төрле калебкә әйләнә ди. Кабул итмәсә фетнәләрне, кабул итмәсә, ул кешенең калебе ди, шып-шыма броня шикелле, таш шикелле була ди, фетнәләр аны кабул итми, аны ала алмый. Әгәр дә берсе артыннан берсен кабул итә торса, аның йөрәге ди кап-карага әйләнә ди. Һәм аннары соң ди, карагыз җәмәгать, нәтиҗәсе. Нәтиҗә. Результат нинди? Ла ягрифу мәгъруфан ва ла юнкиру мункаран ди. Ул яхшылыкны ди, күрсә ди, яхшылык итеп аны күрә алмас. Яхшылыкка өнди алмас. Начарлыкны күрсә, начарлык икәнлегенә дә исе китмәс ди. Мәсәлән, җәмәгать, элгәре, элгәре, элгәрерәк, һәрберебез үзебезне карыйк. Элгәрерәк синең яныңда берәрсе сүгенү, шуның хәтле сиңа әшәке булса, бераздан инде синең күңелеңә Ул сүгенү гадәти бер хәлгә әйләнсә, ягъни син сүгенү түгел, башкалар сүгенүе. Калебең җәмәгать авышкан, авыша башлады дигән. Гөнаһлы эш гадәти әйбергә әйләнә башласа, гадәти гадәткә кергән инде, бетте. О, аның бернинди дә сиңа зыяны юк кебек, җәмәгать. Менә ничек иттереп калебне биләп чолгап ала икән шушы фетнә. Шуңа күрә җәмәгать менә бу фетнәләр, фетнәләр әгәр кешенең калебенә кереп урнаша икән, аны чыгару шуның кадәр авыр була җәмәгать. Ул инде менә рак чире шикелле җәмәгать нәрсә дип метастазаларын менә шушы тамырларын җибәреп бөтен калебеңне менә шулай чорнап алса, аннан котылу җәмәгать мөмкин дә булмаячак. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Коръәндә нәрсә дип әйтә? Кул лил муъминина бер фитнә, хатын-кыз фитнәсенә карата ягудду мин абсарихим карамасыннар ди гаурәткә ди. Карамасыннар гаурәткә ди. Ни өчен? Хуа әзкә ләһум дип. Менә җәмәгать, бу чистарту алар өчен ди. Бу чиста, зәкәт дигән сүздән. Әзкә ләһум, бу аларны да чистартыр ди. Калебләрен чистартыр ди. Менә бу Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән бу хадиснең бер чите генә, җәмәгать. Ә хәзергесе вакыттагы фетнәләрне аны санап бетерергә дә мөмкин түгел. Менә шушы ботаклар белән җыелган шушы чыпта шикелле, аска җәя торган матрас шикелле җәмәгать үрелеп бара. Һәм менә шушы җәмәгать, шушы чыбыкларны, шушы фетнәләрне якын җибәрмәс өчен без гыйлем белән коралланырга һәм тәүбә, истигъфар белән шушы хаталардан, гөнаһлардан аралануны сорарга кирәк. Һәм җәмәгать, иң зур хата, иң зур хата бу дөньяны ахирәткә караганда беренче урынга кую сәбәпле, җәмәгать, кальпләр карала. Дөньяны беренче урынга кую сәбәпле. Беренче урынга кую аркасында дөньяны безнең тормышыбызның бәрәкәте китеп, җан тынычлыгы китеп, төрле сынаулар, төрле фетнәләр аннарысын Аллаһ Тәгаләнең бирә торган җаза бирә торган фетнәләре килә башлый аннарысын. Моның бүтән сере юк. Аллаһ Тәгалә вәгъдә бирде, Ин тансуруллаһа янсурукум ва юсаббит акдамакум диде. Әгәр сез Аллаһ Тәгаләгә ярдәм итсәгез ди, ул сезгә ярдәм итәр ди һәм сезне ныгытыр ди, динегездә ди, ныгытыр ди сезне ди. Таза, нык тора торган булырсыз ди. Беркем дә сезгә бәйләнә алмас, беркем дә сезне җиңә алмас ди. Бу җәмәгать менә аның сере. Аллаһ Тәгаләгә ярдәм кирәкми. Аллаһ Тәгалә динемне тотыгыз ди. Менә шушы ярдәм була. Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да шушы ишеткән вәгазьләребез белән вәгазьләнеп, иманнарыбызны куәтләп, иманнарыбызны зәгыйфьләтә торган шушы фетнәләрдән, төрле бозыклыклардан, төрле фәхешлекләрдән ерак булырга, үзебезне дә, гаиләләребезне дә шушы сынаулардан, шушы фетнәләрдән саклап яшәүләрне Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тааля насыйп кылса иде. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум.